Яңа законга ярашлы 1 сентябрьдан интернет селтәрендә тыелган экстремистик мәгълүматты эзләгән һәм караган өчен штраф алына. Тыелган ресурсларда карау ни өчен яуаплылык таләп ителә. Нимәгә килтерү ихтимал был? Һәм эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты, философия фәннәре кандидаты Гүзәлия Сәдуллина. Һәм хәерле көн. Гүзәлия Рафуна, һәм бүгенге сорашуыбыз юкка гына түгел, чөнки 3 сентябрь ул илебездә терроризмга һәм экстремизмга каршы көрәштә теләктәшлек көне дип билгеләнә. Был инде bundan 21 ел элек булган вакыйгалар белән бәйле, Беслан калаһындагы мәктәптәге трагедия белән бәйле. 21 ел элек булган вакыйга һуңнан әлбәттә ул уйландыра ала, эземтәләргә дә килтерә. Буна илебездә ошо вакыйгадан һуң экстремизмга һәм терроризмга каршы көрәштә нинди закондар индерелде, нинди үзгәрешләр булды? Әлбәттә, бүген экстремизмга, терроризмга каршы көрәш ул иң мөһим сараларның бере булып тора. Ләкин мин әйтмәсәм, ул моны 3 сентябрьдан гына көрәш башланды дип. Ул көрәш 90 еллардан ук кешелеклек барлыкка килгәндән алып экстремистлек караш бар. Һәм моны 11 елда булган вакыйга сентябрь аендагы 3 сентябрьдан безнең Бесланда булган вакыйга ул этәргез көз кенә булып тора. Әгәр дә быга тиклем экстремистик караш менән террористик организациялар белән яшерен көрәш алып барылса, был легализация ителә, халык был турында белә башлый. Һәм әлбәттә 3 сентябрь ул шул терроризмга, экстремизмга каршы теләкләшлек көне ул халыкка тагын бер дә искәртә, аңлата, экстремизмга каршы көрәшергә тиешбез, террористик организацияларга кермәскә тиешбез һәм һәркемнең менә кешенең гомере ул бик мөһим икәнен аңлата һәм зур вакыйгаларның бере булып тора. Инде безнең Россиягә килгәндә был вакыйгадан һуң бик күп норматив-правовой актлар кабул ителде. Ул закондар, стратегиялар, 25 елга хәтлем экстремизмга көрәшү буенча стратегия. Шул ук 809 указ, безнең президенттың 809 указында традицион кыйммәтләр турында, онда нисек шул традицион кыйммәтләрне үстерү, яшьләр арасында безнең җәмгыятьтә ул бөтенләй шул терроризмга, экстремизмга каршы көрәшүнең бер сараһы булып тора. Ни өчен буны әйттегез, халык белһен өчен бундай көн булдырылды дип, ни өчен яшерен көрәш үден акламанымы терроризмга, экстремизмга каршы? Димәк, хәзер бөтен ил менән без теләктәшлек белдерергә тиешбез. Җәмгыятебез менән. Бүгенге көндә терроризмга һәм экстремизмга каршы көрәш ул дәүләт тарафыннан гына апарга тиеш түгел. Ул бер яклы гына апару була. Ни өчен дигәндә, җәмгыять та кушылырга тиеш. Әгәр дә шул ук моны элегрәк дип әйтәм, 91 елларда интернет селтәре шул тиклем нык таралу алмаган, социаль сетьләр юк иде. Бүгенге көндә җәмгыятьтә дәүләт тарафыннан апарылган политика бар. Һәм шул ук осракта социаль сетьләрдә, интернет ягынан да бик күп экстремистлык карашлы организациялар, материалдар да бик күп. Һәм шуның өчен экстремизм һәм терроризмга каршы көрәшү ул дәүләт ягынан гына булырга тиеш түгел, ул җәмгыятьтә лә булырга тиеш. Менә бер шулай билдәле немец социологы бар, Теодор Адорно. Аның шул тиклем эшләре күп, научный эшләре, гыйльми эшләре. Һәм ул күп осракта үзенең гыйльми эшләрен фашизмга каршы көрәшү буенча язган. Һәм аның шул бер мисалын әйтеп киткән гелә инде, Теодор Адорно әйтә, әгәр дә без фашизмны онытырга теләһәк, җәмгыятьтә фашизм турында без әйтергә тиеш түгел, без һөйләргә тиеш түгел, халыкта бөтенләй алай фашизм бар икән дигән исендә булырга тиеш түгел. Һәм тагы әйтәйен дә, Теодор Адорно әйтә, һәр бер кеше, һәр бер җәмгыятьтә фашизмның нимә икәнен белергә тиештер, уларның критерийлары, нисек ул проявляться итә. Шул ук экстремизмда без законнарда гына белергә тиеш түгел, без экстремистик караш ул нисек, үзебездә нисек итеп контролировать итәргә, ниндәй сайтларга кермәскә, әзрәк кенә һөйләшкәндә лә ниндәйдер фильтрлар кулланырга бездә мәҗбүр итә. Димәк, без белергә тиешбез. Шулай бит. Нинди хүзләр, нинди карашлар, нинди фикерләр көрәшергә тиешбез икән, без аның турында белергә тиешбез, мәгълүмат алырга тиешбез. Ни өчен дигәндә, менә яңа 1 сентябрьдә кабул ителгән закон үзенең көченә ингән. Ул әйтә бит инде, әгәр дә без ссылкалар буенча инһалтанмалар буенча ниндәйдер сайтларга керһәктә, ул без экстремизм турында материал эзләү дигәндә аңлата. Ләкин халык арасында аңлату эш алып барырга кирәк. Ни өчен дигәндә, онда 5000 дан ашу сайт
Халык әлбәттә 5000-дан ашу сайтты белеп тә бетмәскә может. Улар яңлыштан гына кирип китәргә мөмкиндер. Һәм шуның өчен бик бәхәсле закон булды ул. Бик бәхәсле, нисен дигәндә, анда бит инде преднамеренное бар, умышленное бар, яңлышлыктан гына кирип китә. Олы яшьтәге безнең олы буын кешеләре олар белмәгәнлектән, яңлышлыктан инеп китәргә мөмкиндер. Һәм минем уемса, бу законда кабул итеп кенә түгел, халык арасында аңлату эшләре алып барырга кирәк. Ниндәй сайтларда без экстремистик дип әйтәбез, ни өчен экстремизм әйтәбез. Даже шул законда алып караганда, экстремизм турында закон, без аны резиновый закон дип. Анда нимәне булса да экстремизмга алып барырга була. Әгәр дә мин берәй мәкалә язам икән, мәсәлән, берәй ниндәйдер милләт вәкиле яки кеше үлтергән, яки кеше көсләгән дип, мин ул милләткә каршы караш уятам шул халыкта. Һәм ул тагын шул закон буенча экстремизм дип атала. Шуның өчен бүгенге көндә бик күп аңлату эшләре яшьләр арасында, олы буын вәкилләр арасында аңлату эшләре барырга кирәк. Беренчедән, һәрбер халтанма буенча үтергә кирәкми. Әлбәттә, әгәр дә халтанма буенча икеләнәһегез икән, ул һәргә шикле халтанма икән, ниндәйдер моны безнең кызыксанулыкта еңеп, ул халтанма аша үтергә кирәкми. Шул әгәр дә һәргә сит номердан шалтыратһалар, я ниндәйдер хәбәр килһә, 40 тапкыр уйлап, шуннан һоң гына җавап бирергә кирәк. Тагыла бер һорау, бuna ни өчен шундай сайтларда карауды ул тыю кирәк? Бuna минем үз фикерем бар, минем үз карашым бар. Әмма мин ул фикер, ул сайттагы мәгълүматларда укыганда һәм минем фикерем үзгәрүе ихтималмы? Ни өчен аны тыярга кирәк? Бүген без моны шулай цифровой общество, цифра ямгатында яшәйбез. Шул тиклем мәгълүмат күп. Ул мәгълүматты без күп усакта фильтровать дип өлгерә алмыйбыз. Менә бар шундай урысча, башкортча белмәм, критическое мышление. Әгәр дә һин ни тиклем мәгълүматты күбрәк укыйһың, һинең критическое мышлениең шул хәтлем һинең түбәнәя, һин кайһы бер материалды ысын барлык итеп кабул итә башлаган. Әгәр дә укыйһың икән материал, например, берендә дин вәкиле яки милләт вәкиле үлтергән, көсләгән, урлаган, шундай материалды һин күп укый башлаган, һинең карашың үзгәрәсәк. То есть бүгенге көндә моны аша критическое мышление хәзерге ямгыятьтә ул бөтенләй түбән кимәлдә. Информацион мәгълүматлар күп. Күп осракта без аермайбыз ул дәүләт тарафыннан килгән информациямы, ул тикшерелгән информациямы, әллә безгә кемдер юрамал ебәрәме ул мәгълүматты. Фикер тагыла, димәк, шулай да. Фикер тагыла, һәм кире караш булырга мөмкин ямгыятьтә. Һәм шуның өчен мин уйлыйм инде күп кенә мәгълүматларны, сайтларны ябыр кирәк дип. Шул вакытта тәгъдурадыр, белмәһәләр, йоклап ала еңеләр. Уңма да килеши мөмкин, уң бу фикер менән дә килеши мөмкин. Шулай бит. Буга тиклемдә бит Гүзәйрафовна, безнең ямгыятыбызда айрым бер экстремистик йөкмәткеле материалларны карау гына түгел, уларга лайк кую, уларга репост яһау тыела ине. Ушундай яплылык та бар ине, ул гына йетмәй димәк. Әлбәттә, ул гына йетмәй, нисен дигәндә, кем кайда лайк койган я репост эшләгән, аны бит тоже тикшереп бетеп булмый. Без халык күп, ямгыятьтә халык күп, һәм һәрбер кешене каерга һин лайк койдың, инде репост эшләдең дип, әлбәттә тикшереп бетеп булмый ул хәтлендә. Лайк койһаң бит инде һин бер кешегә лайк койдың, һинең сәхифәңдә ул сакланып кала, һинең 5000 дусың бар икән, 5000 дусың шуны күрәсәк. Һин үзең теләмәенсә лә ул мәгълүматты таратаһың. Кешегә таратаһың. Кемендә 5000 кешегә таратаһың. Әлбәттә, бунда яуаплылык та бар. Димәк, сараларның бере үзебезнең интернетта куллану мәдәниятен үстерү. Әйе, иң беренче сараларның бере шул үзебезнең интернетта, социаль сетьләрдә цифровая грамотность бар, финансовая грамотность, цифровая грамотность бар. Һәм шуның өчен нисек без үзебезне социаль сетьләрдә нисек итеп үзебезне тоторга, ни өчен дигәндә, бага тиклем ондай закондар булманы бит инде. Һәм хәзерге көндә һәрбер өченче кеше блогер. Шулай була, иногда блогерның фикеренә халык күбрәк тыңлай, күбрәк аларда карай, нежели чем укыган кешеләргә караганда. Укыган кешеләр бик кирәк язалар үзләре турында. Блогерлар бөтен йөрдә язалар бит инде. Һәм һәрбер өченче кеше бүгенге ямгыятьтә үзен блогер дип хайлай, күбен социаль сетьләрдә утыралар һәм әлбәттә улар ул мәгълүматты күрәләр. Улар теләйдәрме, теләмәйдәрме, экстремистлык карашлы мәгълүмат ул барыбер һезнең лентагызда килеп чыга. Һәм шуның өчен иң беренче һәм иске аңда хаклана. Иске аңда хаклау, ул подсознаниелы торып кала, ул кирәкмәгән вакытта килеп чыгасак. Һәм
иң беренче ул менә шул экстремизмга каршы грамотностьты үстерә кирәк. Иң беренче нәүбәттә без белергә тиешбез нимә ул бөтенләй экстремизмга нимә инә ул. То есть геноцид, ксенофобия, дингә каршы, хөкүмәткә каршы барылган бөтен действиялар бөтен экстремизмга инә. Юкка гына әйтмәйләр экстремизмда ул резиновый закон дип. Без бөтендә уйлайбыз, менә хөкүмәткә каршы эш алып барһак, шул гына экстремизм була дип. Ләкин ысында бит алай түгел. Әгәр дә мин бер дин вәкиленә каршы әйтәм икән, шул турында сәхифәмдә язам икән, ул да экстремизмга инә. Рәхмәт, аңлатканыгызга, сынапта безнең тамашачыларыбызны уйга халыр дигән фикердә бит һәм был үзләрегез. Хөрмәтле тамашачылар, Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты, философия фәннәре кандидаты Гүзәлия Сәдуллина мәһәлләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.